Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хөрмәтле дин кардәшләрем, бүген Хузур ТВ каналында без сезне белән дорфалык турында сөйләшәкбез. Әлбәттә, ул авыр мәсьәлә һәм Аллаһ субхана ва тааля аны хәл итәргә насыйп кылсын. Әгәр дә ки гаиләбездә ир әү хатын-кыз шушы сыйфатлары, шушы холкы, әдәпсезлекләре анарда булса, нишләргә? Үзгәртеп буламы, юкмы? Без бөтенебез беләбез, кая Расулыбыз саллаллаһу алейһи хәдис шәрифләрендә, әгәр дә шушы тау югалды дип әйтсәләр, сез ышаныгыз ди. Кешенең холкы үзгәрде дип әйтсәләр, ышанмагыз ди. Вәләкин җәмәгать без күп мисалларын беләбез, кая дин, әдәп, әхлак төрле-төрле кешеләрен шушы туры юлга китерә. Мәсәлән, Гомәр ибн аль-Хаттаб, Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең иң якын булган сәхабәләрдән берсе. Абу Бакр радиаллаһу анһу бу дөньядан киткәч, ул шушы икенче халифә булып калган халифә. Аның тарихы җәмәгать, кашан ул кылычын күтәреп китә Расулыбызны үтерергә. Ягъни шундый каты, шундый агрессив, шундый кеше була ул. Һәм шул кылыч белән барганда анын сеңлесе юлга чыга. Сеңлесе дә динне кабул иткән. Сеңлесе өендә Коръән укыла. Ул тагын ачуланып, сеңлем, өеңдә нинди нәрсәләр укыла дип акырып, тавышларын күтәреп, Коръәнне тыңлап, Аллаһ субхану ва тааля йөрәкләрен ачып, һәм шушы Гомәр ибн Хаттаб Расулыбызның иң якын дусты, иң якын сәхабәсенә әйләнгән. Ягъни дин җәмәгатул муслимин ул өйрәтә. Дин безнең йөрәкләребезне йомшарта. Дин безнең телләребезне тота. Чөнки без аңлыйбыз, бу дөньяда да, ахиратта да җаза бар. Бу дөнья һәм ахират өчен без яхшылыкны гына телибез. Шуңа күрә аны үзгәртеп буламы? Әлбәттә була. Вәләкин аның өчен дин, әдәп, әхлак. Мәчеткә барыгыз, дәресләргә язылыгыз, өйрәнегез әдәпләргә, әхлакларга. Расулебез тел турында нәрсә әйткән? Расулебез безнең шушы каты йөрәклек турында, шушы дорфалык турында нәрсәләрен әйткән икән? Һәм шунда сабырлы булып, хикмәтле булып, шушы сыйфатларын йөрәктән алып ташлагыз. Гаилә, җәмәгател муслимин һәм шушы дорфалык аркасында бер-берсен сабыр итәләр һәм ахыргы чиккә килеп җиткәннәр. Шушы гаиләгә нишләргә? Җәмәгать, Аллаһу субханаху ва тааля безгә тәкъдир итеп биргән ки, Без бу дәүләттә бу дөньяга килдек. Аллаһу субханаху ва тааля шулай тәкъдир иткән ки, без бу гасырда, үткән гасырда бу дөньяга килдек. Һәм әйе, без 70 ел безнең дәүләтебез динсезлектә яшәгән, манаралары киселгән, әдәп әхлак югалган. Мәдрәсәләр ябылган һәм шушы гыйльми ихсан, шушы гыйльми әйберләр югалган. Шуңа күрә ахыргы чиккә җиткәч, җәмәгать яңадан яңадан без дин таләпләргә кайтырга тиешбез. Без хикмәт белән акырып, иребезне дәрескә китереп булмый, акырып, бу гөнаһ бит дип әйтеп булмый. Аллаһ Тәгаләдән иң беренче сорап, Я Раббым, иремә, йөрәгенә йомшаклыкны бир. Я Раббым, ирем йомшаграк булсын иде. Я Раббым, иремнең телләрен әзрәк тот. Ә башка төрле гөнаһлар булырга мөмкин. Шуңа күрә иң беренче Алладан сорап, аннары йомшак белән алдап, майлап ирегезне мәчетләргә китерегез. Әйе, ничек безне белән күршедә яшәгән халык әйтә, әгәр дә ки Пигамбәр тау янына килмәсә, тау пигамбәр янына килә. Мәчеткә бармый икән, мәчетне өйгә китерегез. Ашлар уздырыгыз, хәзрәтләрне чакырыгыз. Һәм шушы хәзрәтләрне чакырганда, алар шушы тиешле вагазларын аңлатып, хәзрәт, бездә менә шундый әйбер, шундый вагаз безгә кирәк иде дип, шушыларын кулланыгыз. Сез бит хатын-кыз. Аллаһ субханаху ва тааля сезгә хикмәт биргән. Сезгә сабырлык биргән. Сез бит муен, сез бит башны бора аласыз. Шуңа күрә төрле сәбәпләр табып, гаиләгезне юкка чыгармагыз. Төрле сәбәпләр табып, ирегез әдәп әхлак дәресләрен әкрен-әкрен ала башласын. Ә мәсәлән, шул ук Хузур ТВ каналын үзегезгә өегезгә кертеп, ирегез дә шушында шуны карап торсын, шушы гаилә дәресләрен, башка тапшыруларын карап, үзенә йөрәккә әдәп, әхлак, йомшаклык алсын иде. Мин, мәсәлән, каты йөрәкле, каты сүзле, миңа кемдер әйтсә, хәзрәт, менә бит йомшаграк булырга кирәк, мин аны сизмәскә мөмкинмен. Шулай ук иребез дә, без анарга күпме әйтсәк тә, ул аны аңламаска мөмкин. Ләкин төрле юллар белән, төрле сәбәпләр белән без аларны өйрәтик. Китаплар аркасында, тапшырулар, вагазлар, Коръән ашлар, мәҗлисләр шушы иребезгә, әү безгә башка чит кеше әйтсен. Чөнки, мәсәлән, бер гаиләдә бала миңа нәрсәдер әйтсә, бу бала әле бәләкәй, ул дөньяны белми дип әйтергә мөмкинмен. Хатыным нәрсәдер әйтсә, ә, сабыр ит, нәрсә мин нәкъ шундый, нинди булдым, мин шундый ук үзгәрмәдем дип әйтергә мөмкинмен. Чит кеше әйтсә, чит кешене без һәрвакыт тыңлыйбыз. Шуңа күрә төрле юллар табып, чит кешеләр шушы дорфалы кешегә аңлатсын, өйрәтсен, күрсәтсен һәм ул шушы мисалларын күрсен. Шул мисалларын күрсен. Әлбәттә, җәмәгать, хәзер яңа чор, замана чоры, кайчан өйләрдә камералар куялар. Бәлки шушы хәтта камераларны куеп ирегез, әу хатыныгыз ничек ул ачулана, ничек ул каты йөрәкле, ничек ул каты сүзле, шуны үзе үз-үзен күреп, Бәлки әзрәк үзгәрергә мөмкин. Без бит үзебезне күрмибез. Без бит үзебездә хата күрмибез. Без кешедә вак хатаны күреп, үзебездә зур гөнаһын да күрмибез. Шуңа күрә шулардан ерак булыйк. Әгәр дә кемдер безгә нәсихәт бирә, Расулыбыз саллаллаһу алейһи әйтә, шушы нәсихәт бирүнең дә әдәпләре бар. Мәсәлән, бер кешегә сез нәсихәт бирергә телисез, аны әкрен генә ап китеп, беркем ишетмәсен, күрмәсен, аның дәрәҗәсен төшермичә аңлатып бирергә, күрсәтеп бирергә. Әгәр дә сез балалар янында, туганнар янында, менә син шундый, син менә тыңламыйсың, син болай эшлисең дип, без акырып нәрсәдер әйтүдә файда булмый, зыян гына була. Кеше аны ишетмәс. Шуңа күрә үзен үзе записьтән телевизордан күрсә, бәлки ул хәерлерәк булыр. Чит кеше аңлатса, бәлки ул да хәерлерәк булыр. Шушы дорфалык чире, йөрәк чире кешедә булып, һәм ул һәрвакыт аны белән үзенә юл ала, бөтен туганнар да, гаиләсе дә ярар инде дип бик бәйләнмиләр дә, үзгәртергә дә тырышмыйлар. Шул кешене үзгәртеп буламы? Ул җәмәгать, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ субхана ва тааля безне шулай яраткан ки, нинди хәл булмаса да без һәр хәлгә өйрәнәбез. Шуңа күрә, әлбәттә, әгәр дә ул безнең иребез, ә ул безнең улыбыз, ә ул безнең кызыбыз, һәм без күрәбез, сизәбез, анарда шундый йөрәк чире бар икән, без аның белән бергә бу дөньяда да, ахирәт дөньясында да бергә җәннәттә булырга дип ниятлибез. Шуңа күрә шушы йөрәктән шушы чирне алып куйыйк. Ә ул җәмәгать ничек Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләм вакытында шушы хадису Җибраил, Җибраил алейһиссәлам Расулыбыз янына килгәч, дин турында сорауларын биргәч, Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләм динне аңлатып биргәндә, иң беренчеләр нәрсә ул ислам, нәрсә ул иман һәм иң ахырындан нәрсә ул ихсан дип сорау биргән. Җәмәгатул муслимин, менә шушы ихсан турында онытмыйк. Һәм Расулыбыз нәрсә ди? Ихсан ди, Ул бу дөньяда яшәү ки, шулай итеп, ничек син Аллаһ Тәгаләне күргән шикелле. Вәләкин син аны күрмәсәң дә, Аллаһ Тәгалә сине күрә дип яшәү ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безне күрә. Шуңа һәрбер изге эшебезне яза, һәрбер гөнаһыбызны да яза. Шул турында онытмыйк, җәмәгать. Безнең туганнар арасында Үзебездә бәлки шул чир бар икән, Аллаһ Тәгалә шунардан безне азат итсен һәм шул ихсан аркасында гына йөрәкләрне чистартып була. Шул турында онытмыйк һәм күбрәк дин сабакларга йөрик, дин дәресләрен алыйк. Шул мәсьәләдә җәмәгатүл мөслимин менә ничек шул сыйфатлы мәсәлән, бер гаилә пар булып, яшь чакларында, беренче вакытларында әле мәхәббәт, Әле күзләр ябык, әкрен-әкрен күзләр ачыла һәм чын шушы берсендә шушы дорфаклык сыйфаты бар икән һәм ул көчәеп бара. Нишләргә? Нишләргә? Аллаһ субхана ва тааля Коръәни китабында иң беренчедән нәрсә ди? Истаъуду биллаһи минәш шайтанир раҗим. Инналлаһа ма'ас сабирин. Раббыбыз Аллаһ сабырлы кешеләр белән бергә булыр. Шуңа күрә иң беренче сабырлы булыгыз. Хикмәт белән, матурлык белән, әдәп, ахлак белән. Һәм әгәр дә ул ирегез шундый икән, сез муен бит. Әкрен-әкрен сез аны бора аласыз. Әгәр дә ул хатыныгыз шундый икән, сез бит ират. Сез бит бүләкләрен биреп, ничек Расулыбыз саллаллаһу алейһи әйтә, бер-берегезгә бүләк бирегез һәм шушы бүләкләр арагызда мәхәббәтләрен үстереп, ягъни кешенең йөрәге үзгәрә. Кешенең шушы начар сыйфатлары йөрәктән китә. Шул турында онытмыйк, җәмәгател мөслимин. Шуңа күрә сабырлы булып, бер-берегезгә игътибарлы булып, бер-берегезне яратып, гаилә кордыгыз икән, яратып, балаларын табып яшәргә насыйп кылсын. Шушы йөрәк чире әгәр дә әкрен-әкрен физик әйберләргә дә күчә, кыйный башлый, шунда хатынга, балаларга нишләргә? Әлбәттә, төрле-төрле юлларын кулланып, булдырып булмаса, бу хатын-кызга талакны таләп итәргә дә юлны ача. Кайчан ул казыйлар янына килеп, хөрмәтле казыйлар, менә кул күтәрә, кыйный, менә справкалар, менә ул мине кыйный, балаларны кыйный. Шул вакытта, әлбәттә, ул талак таләп итәргә мөмкин. Ләкин казыйлар барыбер сезне тыңлагач, ирегезне дә чакыртып, аны да тыңлыйлар, аны вагазлиләр, шушы сыйфатыңны йөрәктән алып куй, кул күтәрмә, ул гөнаһ дип, алар бөтен вагазларын әйтеп, күпмедер вакыт биреп, әгәр дә үзгәрми икән, шунда инде әлбәттә сезгә талак биреп һәм сез шушы ирегез сезнең ирегез дип саналмас. Әлбәттә, ул ин авыр, ин Аллаһ Тәгалә тарафыннан рөхсәт ителгән, вәләкин яратмаган әйберләрдән. Төрлечә кулланып, әти-әниләрен вагазләп, бәлки әти-әниләр вагазләп, бәлки башкача шул ук хәзрәтләр белән бергәләп, психологлар белән бергәләп гаиләне саклагыз һәм шушы ирегезнең йөрәкне шушы чирдән чистартыгыз. Хисләрен матур итеп әйтә белми торган ирләргә безгә инде әлбәттә нишләргә, аны өйрәнергә. Әлбәттә, без гаиләдә үскәч, әгәр дә безнең әти-әни арасында без аны ишетмәдек, күрмәдек, ничек әти-әнигә мәхәббәт турында, әү бүләкләрен бирә, әү башка нәрсәләрен, шуңа күрә без шуны өйрәник. Без каян өйрәник? Аны Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәтеннән. Расулыбыз нинди иде? Расулыбыз хатыны белән нинди булган? Нишләгән? Уйнаганмы, уйнамаганмы? Нинди сүзләр әйткән? Шуңа күрә шуны өйрәнеп, без дә нәкъ шул пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи шикелле үз хатыныбызга шушы үз хисләребезне әйтергә өйрәник. Чөнки ул белми, һәм безнең арада Wi-Fi юк, без бер-беребезне әйтмичә аңлый алмыйбыз. Шуңа күрә җәмәгатүл мөслимин Шушыны өйрәник, Расулебездән өйрәник. Әгәр дә хатын-кыз икәнсез, шул, шул вакытны хис, шушы хисләрне ачык итеп ирегезгә әйтә алмыйсыз икән, сез дә анын хатыннары ничек әйтә иделәр, анын хатыннары нишли иделәр, Хадичә радиаллаһу анһа нинди булган, Гайшә радиаллаһу анһа нинди булган, шуларын өйрәнеп, сез дә нәкъ шундый ук булыгыз. Бер-берегезне яратыгыз, Бер-берегезгә мәхәббәт турында, хисләрегез турында әйтергә оялмагыз, күбрәк итеп әйтегез. Чөнки бәлки шул ук дорфалык сыйфаты да сезгә бәлки ул күренә, ләкин ирегез әйтә алмыйдыр. Хисләре турында әйтә алмыйдыр. Шуңа күрә бер-берегезгә мәхәббәт турында, хисләрегез турында күбрәк әйтегез. Һәм онытмагыз, сез бер-берегезгә ир белән хатын. Иң беренче шул, бергә йөрегез, бергә кунакка барыгыз, Бер-берегезгә бүләк бирегез, шунда Алла бирсә, Алла Тәгалә бәхетен дә, бәрәкәтен дә бирәчәк.